Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез! Казанда зур вакыйга. Бу көннәрдә Татарстаннан һәм Россия төбәкләреннән 800 гә якын татар эшмәкәре башкалабызга җыелды. Алар форумда үзара фикер алыша, тәҗрибә уртаклаша һәм, әлбәттә, дуслаша. Татар эшмәкәрләренең кайберләрен без студиябезгә дә чакырдык һәм бүген бездә кунакта бик кызыклы гаилә. Ире дә, хатыны да эшмәкәр. Алар Удмуртиядән, Можга шәһәреннән Гөлфия һәм Илгизәр Хәсәновлар. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар. Исәнмесез. Әлбәттә, иң беренче сорау, Казанга нинди хис-кичерешләр белән килдегез? Казан безнең туган җир дисәң дә ярый. Без үзебез чыгышыбыз буенча Татарстаннан. Кайсы районнан? Мин Кукмара районы Купка авылында туып үстегез? Туып үскән кеше, Зур Сәрдек мәктәбен тәмамладым. Казан химико-технологический институтка кереп укыдык анда. Шуннан соң инде распределение буенча төрле-төрле җирләрдә эшләргә туры килде. Без элегрәк Новосибирскида тордык. Яшьрәк вакыт ул чагында, 24 яшь. Гел татар кешесе эзләп йөрибез теге. Яныбыз татар, теге татар ягына якын кайтасы килде. Кайтканнан бирле Илһам Шакиров килгән иде шул вакытта. Менә шул вакытта Илһам Шакиров белән дә таныштык. Нишләп йөрисең монда Новосибирскида? Кайт Казанга, ди Илһам Шакиров. 73 елны теге гасырда Әйе. Можга шәһәренә килеп урнаштык. Шуннан соң инде мин һаман бер җирдә эшләдем. Можга лесокомбинатында. Аннан соң инде теге үзгәреш җилләре булды. 93 елны предприятие акционироваться итте. Акционироваться иткән вакытта предприятиедә 1500 кеше эшли иде. Хәзер предприятие югары механикалаштырылган. Без аякта басып калдык. Хәзер предприятие алга таба дәвам итә һәм алга өскә таба күтәрелә. Гөлфия ханым, сезнең белән дә танышып китик әле. Ә сез кайсы районнан? Мин Татарстаннан, Арча районыннан, Түбән Мәтәскә авылыннан. Ага. Менә мин Казанда эшләдем, укыдым, эшләдем. Торговый институтны, сәүдә институтын тәмамлап. Соңыннан кайттык инде менә шул Можга шәһәренә. Ну, безнең күңел һәрвакытта Татарстан. Уйлыйбыз татарча, татар, татарча. Башта татарча, аннан гына сөйли башлыйбыз. Бик барасы килгән иде татар, татар конгрессына. Кешеләр белән танышырга бер мәртәбә барган идек инде монда. Әйтегез әле, менә форум дип әйтәбез бит инде, танышу мәйданы, бу аралашу мәйданы, тәҗрибә уртаклашу мәйданы дип әйтәбез. Ә чынлыкта беренче тапкыр форумда булганнан соң сез аның файдасын үзегез тойдыгызмы? Иң элек горурлык хисе күңелгә килә. Кайда теге төрле-төрле регионнардан килеп килгән татарлар үзләренең Эшләрен күрсәтеп сөйлиләр. Татар кайда гына эшләмәсен, ул мактаулы һәм сыйфатлы итеп эшли. Тырыш халык инде ул, Тырыш халык. Шуңа күрә шуш горурлык хисе белән кайтасың. Телефоннарны бер-береңә бирәсең, аннан соң сөйләшү мәсьәләләре башлана. Кисәк кенә ул бер бер Вопрос та решать ителми бит инде. Анысы шулай. Ләкин менә сез э, үзегез, Илгизәр әфәнде, сез бит инде агач эшкәртү, җиһазлар ясау белән шөгыльләнәсез, сезнең оешмагыз. Менә сез үзегез өчен э, ниндидер шушындый ачыктан-ачык э, дуслашу, аралашу, бәлки элемтәләрне ныгыту мөмкинлекләрен таба алдыгызмы? Әлбәттә, узганында без килгән вакытта Төркия вәкилләре килгән, төрек вәкилләре иде. Ул чагында Елабуга икътисади зонада Завод төзү мәсьәләсе булды анда. Безгә ул чагында тәкъдимнәр ясадылар. Без чимал куярга тиеш шул оешмага. Андый мәсьәләләр дә каралды үз үз чорында. Без аларның продукциясен сатып алабыз. Әйе. Менә бит ничек әйбәт, бу инде сезгә сәүдәне тагын да җәелдерергә мөмкинлек биргән дигән сүз, эшегезне. Аларның продукцияләре чынлап та сыйфатлы, конкурентоспособный дип әйтәбез инде. Гөлфия ханым, ә Сез эшмәкәр буларак нәрсә белән шөгыльләнәсез? Без азык-төлек пешерәбез инде, ипи, төрле егермешәр төрле-төрле ниләр, печенье, кондитерские изделия, чәй ризыклары, тортлар. Пешерәбез инде. Без иң ярата торган ризыклар, көн саен куллана торган. Иң ярата торган ризыклар, ие. Менә миңа кайчан булган ие, 55 яшьтә мин организа с нуля ачтым предприятиене. Менә бит ничек, сез шушы эшмәкәрлеккә тотынганда, сезгә инде 55 яшь. 55, ие. Ә хәзер Беркайчан да соң түгел. Әйе. Ә 60 яшьтә ачтым, икенче предприятие ачтым. Менә бездә ике предприятие. Хәзер миңа, мин бу ел менә җәй көне була миңа 55 ел стажга. Әйтегез әле, менә 55 яшьтә дә шушылай эшмәкәрлеккә кереп китү өчен иң беренче чиратта нәрсә кирәк? Йөрәк кирәк, баш кирәк. Акча гына түгел. Юк, ул вакытта акчалар бик түгел. Ул вакытта кредитка алып, 218 процентка, 218 процентка кредитлар алып, шулай итеп түләп башладык. Ул вакытта бик авыр ие. Кыюлык кирәк иң беренче чиратта. Иң элек кыюлык кирәк ие. Аннары нәрсә кирәк? Аннан соң әле менә мин бүген быел миңа менә 72 яшь. Миңа мин әле әйтәм кызга, әйдә, сөт заводын ачабыз, ни ачабыз. Ә башта уйлар күп. Әле йөрәк шундый, менә яңадан нәрсәдер можно ачарга, мин аны 200 процент уверена, мин аны эшли алам. Менә бит ничек. Җитештергән товарыңны вакытында урнаштырырга кирәк, вакытында аны сатырга кирәк. Менә мин хәтерлим, узган елларда, моннан берничә ел элек читтә яшәүче милләттәшләребез, менә эшмәкәрләр, алар әйтәләр иде, без товарны җитештерәбез, ләкин без җитештергән товарны сата алмыйбыз, Татарстанга кертә алмыйбыз дип. Менә хәзер бу, мисал өчен, сезнең өчен хәл ителгән мәсьәләме? Сез кертә аласызмы үз товарыгызны Татарстанга? Татарстанга керәбез, Менделеевскага керәбез без. Менделеевскида, Елабугада бирәбез, әйе. Үз, үз товарыгызны сату өчен, менә шундый клиентларны табу өчен нәрсә кирәк иң беренче? Иң элек сыйфатлы товар булырга тиеш. Товар кирәк, азык-төлекне пешерергә кирәк, сыйфатлы, анда берни добавкасыз, натуральный булырга тиеш. Кешедә ышаныч туырга тиеш. Кешедә ышаныч туырга тиеш, әйе, тәмле булырга тиеш. Аннан менә без барып кайттык, беренче форумга барганда без шуннан Чаллыдан, Чаллының оны алабыз шулай. Аннан Казаннан продукция, полуфабрикатларны алабыз инде. Без киләсе елга республикада ТАССРның 100 еллыгын бәйрәм итәчәкбез. Менә аңа хәзер әзерлек көннәре бара. Шушы бәйрәм юбилей уңаеннан Эшмәкәрләргә безнең Милли Шура рәисе Васил Гаязович тәкъдим ясады, чит төбәкләрдә булганда да сез ТАССРның 100 еллыгы дигән логотипны үзегез җитештерә торган товарларга куя аласыз һәм бу безнең татарлыкны да күрсәтә, бу товарның сыйфатын да күрсәтә дип. Менә сез бу тәкъдим турында ишеткән идегезме? Әгәр дә инде ишетмәгән булсагыз, яңалык булса, бу очракта сез бу логотипны куяр идегезме? Куяр идек. Куяр идек. Без Татар халык ашларын пешерәбез, чәк-чәкләр, гөбәдияләр, пироглар анда гел пешерәбез без шундый. Удмуртиядә татар ризыкларына башка милләт вәкилләренең мөнәсәбәте ничегрәк? Әйбәт алалар, әйбәт. Татарлар өйрәнделәр инде, урыслар, удмуртлар өйрәнделәр татар ризыкларын ашарга да. Беләләр өчпочмакларны, кыстыбыйларны, барысын беләләр. Гаиләдә Ир дә, хатын да эшмәкәр булу ул җиңелрәкме, әллә инде катлаулыракмы? Андый әйтем дә бар бит. Менә ир баш булып, хатын муен булса, яшәп була, башны иеп тә. Хатын муены ныклы булган чакта гына ирнең башы була биектә. Нәкъ шулай. Ләкин бер, бер йортта, бер гаиләдә ир дә җитәкче, хатын да җитәкче булганда ул ничегрәк соң? Кем баш, кем муен? Ир баш. Барыбер баш. Ир баш инде. Ир баш. Ул бөтен үзенең хисләре белән ул баянчы, Җырлар яза, шигырьләр миңа менә. Бүләк итә. Бүләк итә, ие. Безнең өйдә унбишләп баян. Яшьлегемдә күкрәгемә чәчкәләр кадамады. Чөнки яшьлек үзе чәчәк кирәк дип санамады. Чөнки яшьлек мин дип санамадым. Можгада бернинди чара да Илгизәр абыйсыз узмый. Илгизәрдән башка үтми, ие. Ан ул инде это безнең Можганың визит карточкасы Визит татарларның, карточкасы, әйе да. бит. Менә шушылай Казанга килеп, үзегезнең хезмәтегезне күрсәтә алган өчен, чит җирләрдә дә чын татар булып, матур итеп, үрнәк булып башка милләтләргә дә яши алганыгыз өчен без сезгә бик зур рәхмәтне белдерәбез. Сезнең татар эшмәкәрләренә, гомумән милләттәшләребезгә нинди теләкләрегез бар? Курыкмыйча, курыкмыйча алга барырга, яңа менә чит илләрдән алмаска кирәк, шул продукцияләрне җитештерергә тырышырга кирәк. Тырышырга кирәк. Мин менә авылларда безнең правительствога әйтер идем, менә авыл халыклары шундый начар бит инде алар, акчалары юк. Менә анда бит инде птицфабрикалар, шунда ук сөт җитештерәләр, шунда ук молочный ниләр, сөт заводлары оештырырга була. Авылларда ның менә әйтер идем, шулар шунда эшмәкәрләрне булдырырга кирәк. Авылларны күтәрергә кирәк. Татар телен саклап калырга кирәк. Мәк татар мәктәпләре ачылсын авылларыбызда. Татарлар элек-электән сәүдәгәрләр бит алар. Әйе. Элек-электән. Шуңа күрә алга барырга курыкмыйча эшләргә кирәк, кредит аласың. Әкрен, әкрен, әкрен эшләп, аякка басарга кирәк. Басасың да. Хөрмәтле милләттәшләр, сез Очрашу урыны Казан тапшыруын карадыгыз. Бүген безнең тапшыруыбызда Удмуртиянең Можга шәһәреннән килгән татар эшмәкәрләре Гөлфия һәм Илгизәр Хәсәновлар иде. Тапшыруны Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз.